Assalamu alaikum muhterem millettaşlarımız. Halkımız koydağına yaşasa da, grif adetlerimizini, ana tilimizini saklap kalmak için şaklı işler başkara. Alar turunda biz sizge de jitkirip turabız. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız, bugünkü çıkarılışta. Şahıslarda Abdullah Topka isimdeki devlet premiyası lavariyatı Liron Hamidullin. Falan falan yazışçının falanliğinden ezik birileri. Benim maksatı da ezikini derste okuyamışken, min o kitabını alıp doğup tulayım okurga yarataydım. Ulyanovskide Ebiler hem Bebiler proyekti işli başladı. Bir kez masterclasslar kürsettik. Halk ağız icatı boyunca oyunlar oynattık. Bağlarga. Bizim için en mühimi şu, bunda bağlarına tüge bağlarının etiyenleri, evi bağlar da katlaştılar. Tatarlarını kavuşturuşu Liniza Siddiqova. Dersin ikinden min 12 yaşıma kadar bir tata sözü bilmedim. Min cırlar oşa irendim. Eyi, döveneyim cırlayı tırlanı da, yani cırlayı tırlanı da, bit alarını işitip, mine şolay cırlarını irenip, şolay tatar diline irendim. Ondan sonra Kazan'a okurga gittim. Kazakistan'da Eniler günü. Әні, әңкәй, хәр бала үшін ең яқын сөз шушыдыр. Нинди жылы, нинди йомшақ. Бүгін әнелер күні оңайынан балалар ең яратқан әнеләре үшін открыткалар ясадылар. Үстелікләрін татар башқұрт мәктәбе оқушылары да жеткірді. Язушы һәм тәржімәші Ғабдулла Тоқай исемдәге дәүләт премиясы лауреаты Лирон Хайдар улы Хамидуллинға 90 яш. Ул Ульяновск өлкәсенең Иске Тигәлбуға ауылында туа. 1949 yılda Kazakistan'ın Aktuba şəhərində Timir Yolçular Texnikumu, ondan xərbi xizmət, Orski şəhərində Timir Yol Uşastıqı Brigadiri Master. Ufa şəhərində Hünəri Uşil işi də uxta. Ləkin bala şaqtanı qüngülü bilən Tatar mədəniyyətinə tartılğan Liron Hamidullin Kazanğa küşünüb gitə. Həm xalqımız mirasın barlauda, həm tuplauda iz kitkiş mühim işlər başqara. Kazan'a bir sınlap geldim. 60 yıl dağına geldim. 28 yaşıydı, 29 yaşı. Şu ömürde bir küp yazışlar ile oralaşıp yaşadım ben. Kilgen kınlanık. Hem birinci hikayelerim bana yaşlar için çağırılgan, yaş yazışlar için çağırılgan jintiklerde başladılar. Dünyaya taraldılar. Hem şuna göre ömür boyu Big zurdan kubup romanlar yazmasam da men andı maksat koymadımmış köngülme. Ömrümden, yaşayışımdan qanağat deyip sanayım. Köp türlü edebi devlet premiyeleri laureatı bulan Liron Hamidullin bilen engamabız yaktı hem jılı mühitte bardım. Çünkü ol bik yuvaş müleyin hem tıynak kışı. Her bir ayberde ona yaklar tabıp yaşarga yerengen. Kuresin bu anın ağır, büyük vatan soğuşu şırına ilekken bala şağına da beyle. Ol Ömür-ömürge bulan, iki kürşi de soğuşup yaşayan mitkoy bağıtta. Soğuşta bitne tırmıştan alıp taşılıp bulmaz de uylayım min. No, her halde soğuş birgine devletke de birgine halıqka da faydağa bulmayındı. Liron Hamidullin'in Büyük Vatan Soğuşu temasına işleri şoktı. Şularının birisi Tatar, Rus hem İngiliz tillerinde basılgan Jinu Jinil Birilmedi kitabı. Ana ул улы Булат белән чыгарган. Лирон абый малайын кичкенәдән үк тарих белән кызыксындырган. Әле мин ул вакытта мәктәптә укыдырым. Әти миңа болгарлар тарихын, хазарлар тарихын, кыпчаклар тарихын, гомумән төрки татар тарихын, тарих буенча кызык кына хикәяләр дә укыдыры, китаплар да күрсәтәдыры, үзе дә нидер кызыклы мәгълүмат бирәдыры, сөйләдыры. Әтинең китапханәсе зур иде. Ул китапханада безнең татар гылымнары безнең китаплары да бар иде. Шул ук мисал итеп әйтә алам монда Альфред Хасанович Халиковның, Равил Фухрутдиновның, Мирқасым абый Гысмановның. Әлбәттә, ул китаплар арасында рус телле китаплар да күп иде, шактый иде тарих буенча. Лирон Хамидуллин яш вакытта татар халкы тарихы һәм әдәбияты турында күбесенчә татардан рус теленә тәрҗемә ителгән китаплардан укып белгән. Гомумән, тормышының күп өлешен китапханәләрдә үткәргән. Шуңа күрә соң гына иләнде дә ул, дип шаярта аның җәмәгате Дания апа. Кызлар миңа әйтте, менә бер үлеммәгән егетебез кайтып килә, танцыга да чыкмый, һаман укый да укый. Без аның белән Сәетгалиева клубында, Нурбышкада, Вафира Гызатуллинаның концертында очраштык. Менә әйбәт кенә
Şundan tanışıp, anın bile dostlaşıp kitüler, şul konserttan son buldu. Әлі ол бағытта ол трамвайын тролейбісіні управлений еда шлейдерейе главный инженер болып, аннан сұн партком секретары болып шледі. Язушы да түгілей деп айтасым келеді. Язушы болмаса да мұның қадар әдәбиет білән таныш болған кіші яза алмайша қала алмай. 1963 йыллар ахырында ук аның Татарстан яшьләре газетасында хәбәрләре, кыска очерк язмалары басыла башлый. Яш язучылар альманахы кебек нәшер ителгән яшьлек таңы, кайнар хисләр исемле күмәк җыентыкларда берничә хикәясе урнаштырыла. Тимер юл эшчеләре тормышына багышланган Юлда исемле хикәяләр җыентыгы һәм Дала иртәсе дигән повесте дөнья күрә. Хәвәскәр язучы булып эшен башлаган Лерон Хамидуллинны 1967 елда СССР Әдәби фондының Татарстан бүлеге директоры итеп куялар. Анда аның вакыты эс каладыр ие. Уже теге балаларны карашып, миңа ярдәм итешеп, ул вакытта иҗатка әзерәк каладыр инде. Соңга хәзер балалар үсеп беткәч, аныклар үсеп беткәч вакыты күбрәк, күбрәк эшли. Ул бик ярдәмчел семьяны бик ул тота дип әйтим мин инде. Дания апа белән никахтан аларның малай белән кызы дөньяга килә. Икесе дә әтисе белән әнисенең эшен дәвам итүчеләр. Дания Хамидуллина үзе дә гомерен әдәбиятка биргән, язучылар һәм аларның авторлык хукукларын яклау белән шөгыльләнгән. Ире язган әсәрләрнең беренче укучысы мөхәррире дә ул. Ул менә компьютерда язып чыккан әйберне мин тиге эчтәлекләрен төзәтергә бик кушмасам да, хәреф хаталарын, иләрен укып чыгып мин төзәтеп чыгам аның артыннан. Алары минеке. Лерон Хамидуллин шулай ук әдәби тәрҗемә белән дә шөгыльләнә. Төрки телле әдәбият үрнәкләрен турыдан-туры оригиналдан тәрҗемә итә. Совет чыры, казах, каракалпак, үзбәк язучыларының күп кенә әсәрләрен киң җәмәгатьчелеккә таныта. Кардәш халыкларның татарларга карата мөнәсәбәтен дә яхшы белә. Казах халкыннан мәктәпләр булмагач, махсус менә татар укулы мәдрәсәләрдә укучы студентларны, ниләрне жәй көннәрендә мәктәпләр ашып алардан укыттырганнар алар. Шуңа күрә алар элек-электән татарга карата игътибарлы булган дип әйтәйен, казакларга караганда. Алар аны гыйлем бирүче таратучы халык итеп таныган. Гыйлем таратучы халыкның бүген үзенең дә мәгариф өлкәсендә проблемалары юк түгел. Иң борчыганы татар мәктәпләренең кимүе һәм татар телен укыту. Киләчәктә безнең милләткә шулай ук патша заманда кебек үзебезнең хисапка, үзебезнең байлар хисабына мәктәп мәдрәсәләр ашып кына үзебезнең телләрне саклап һәм үзебезнең уку йортларын саклап булырга мөмкиндер дип. Чөнки шуңа бара тормыш. Әтиәне тәрбия биргән бер әбит ул бөтен коллектив өчен тәрбия мәктәптә һәм менә шу мәчетләрдә бирелә. Аларда аларга бөтен ышаныч. Милли мәгариф белән бергә халыкның милли үзаңын да күтәрү бик кирәк. Аны бары тик данлы тарих һәм олуг татар шәхесләре аша уятып була дип саный Лерон абый. Безнең халыкка күрсәтердәй танытырдай шәхесләр бер бик күп шәхесләребез. Үзебезнең саф татарлар әле. Шул вакытта әле безнең кайчандыр рус дин кабул иткән, ләкин үзенең милләтеннән дә бетнә аерылып бетмәгән шәхесләр дә бар. Менә бу шәхесләрнең барысында әзме күпме күрсәтә белергә кирәк. Менә Куприн. Аның Гранту Брашит дигән ни бар? Повесте бар, атаклы повесте. Шул повесть негізінде 60-шы елларда кино түшірділер. Гранату Брашит повестің вақиғалары бара. Ол татарша кіләпіш кеген, татарша халат кеген, не кеген. Ол бит өзінің халқын Ruslaşkan olsa da, Rus dinine küşken olsa da, Rus'un halkın kütlerine, kürçetlerine tırışkanlıkların bir bilgisi. Şuna da işlerinin kubisini o Tatar halkının şahıslarının barlağına bergen. Türlü hüner iyeleri bulgan, hem tanılığa hakkı bulup da unutulgan şahısları biz nöyrenip, onu halkımızga kaytaruşu kişi, Liron Efendi. Mene Tatar'ın şundi şahısları bulgan, şulardan örnek alırga gerek digen, ömet bilen yazam indi min. Аның язма мирасын нәсел дәвамчылары җыеп, саклап бара. Әтинең хезмәтләрен туплап барам. Әтинең хезмәтләре бөтенесе дә миндә бар. Бөтенесе диярлек инде хәл-хәлдә китаплар.
bütün makalelerin ziyip de bu mu? Üzünde de çok bu kendi bütün basılgan bütün makaleleri. Kırnep kırnep bu toplayım hem gelecekte ne de olsa gerekli. Tatar halkı için, benim için de tügel ol, eti için de tügel, benim oyumşa ol, beraber bana Tatar halkının gelecekte gerek bulacak. Lerron Hamidullin jiğan, üyrengen hem halkımız için yazıp kaldırgan fani derecede geçleri, Tatar milletin bar etip, onu bütün dünyaya tanıtışı yetkerler. Oluğ bulgan milletin tarihi de, kişileri de büyük. Zühre Fatıhova, Tatarlar, Kazan. Hürmetli tamaşaçılarımız, siz Tatarlar tapşırığın karıysız. Alğa taba bizden çıkarılışta. Ulyanovskide əbilər həm bəbilər proyekti işli başladı. Bir küp masterklasslar göstərdik. Xalq ağız icraatı boyunca oyunlar oynatdıq bağlarga. Bizim üçün ən mühimi şu, bunda bağlarına tüge bağlarının ətiyənləri, əbi bağlar da qatnaşdılar. Tatarlarını qavuşturuşu Liniza Siddiqova. Dərs ikəndə mən 12 yaşıma qədər bir tata sözü bilmirəm. Mən jırlar oşa öyrəndim. Əyi? Dövənim jırlay turğan idi, yəniyim jırlay turğan idi. Bit onları eşitib, mənə şolay jırlarını öyrənib, şolay tatar dilini öyrəndim. Ondan sonra Qazanğa oxurğa getdim. Qazaqstanda Ənilər günü. Әні, әңкәй, хәр бала үшін ең яқын сөз шушыдыр. Нинди жылы, нинди йомшақ. Бүгін әнилер күні оңайынан балалар ең яратқан әнилері үшін открыткалар ясадылар. Үстелікләрін Татар Башқұрт мәктәбі оқушылары да жеткірді. Күп милләтлі Ульяновск өлкәсінің Татар милли мәдәни мөхтәрияті түбәгінің Ақ Қалфақ ұйышмасы белән берлектә шәһәрдәге балалар бақшаларында яңа проект башлап җибәрде. Әбиләр һәм бәбиләр дип аталган бу башлангыч әлегә татар балалары күпләп йөри торган бакчаларда һәм мәдрәсәләрдә оештырыла. Клуб үз эшчәнлеген шәһәрнең мәгариф идарәсе раслаган программа буенча алып бара. Гадәти булмаган башлангычның беренче адымнары һәм аның үзенчәлекләре хакында Рәмис Сафин бәян итә. Әйдәгез хәзер ата бүтик, аның башында нәрсә? Диләр. Алфак бик яхшы. Өстендә нәрсә? Алсу. Күлмәк, яхшы. Масы нәрсә? Чалбар, бик яхшы. Мәчеттә балалар өчен оештырылган стахана әнә шулай халкыбызның милли киемнәре, аларны тегү серләре хакында сөйләүдән башланды. Ә Татарстанның Апас районыннан килгән башлангыч сыйныфлар укытучысы Раиля Шәвәлиева яшь кызларны үзе укыткан сыйныфта кул эшләре түгәрәге эшчәнлеге белән таныштырды. Без балалар белән милли киемнәрне үзебез тегәбез һәм сәхнәләрдә чыгышта ясыйбыз. Qolfaqlarını qoldan işigəbiz. Şulay yox. Erkenlər kanində veteranlar značokları yazıbız. Onlar mənə şuşundu. Značoklar bu kürək yapıya turğan, bu kürək bilgiləri jimi verəmində məktəbdə oxuya turğan balalar var. Mənə şundu ima bir şeş qıstırgışlar yazıbız, bancıqlar. Hər birsin sizlən kədək balalar öz qolları bilən yazıyılar. Əlbəttə kamilliknin çigi yox dilər. Üzərə aralaşu, həm təcrübə ortaqlaşu, ustalıqını artırağına di təcrübəli oxuduşa. Min Simbir Tatarlarının üzlərinin qırıf qadətləri bilən tanıştım. Onlarının biznikindən üzgərək pışırı, tışırıları, qol işləri. Minim işin bugünkü kişədə bir kub məğlumat buldu. Məxəllədə Əbilər həm Bəbilər məktəbinin birinci dərsinə həm yama işkə xayır fatıha bir üçün ülkənin diniyə nazirəti reisi müfti İldar Xəzirət Səfiyulun da kilən. Mandi motor başlanışını boşqa məşqlərgə də kirtirgə kirək di müfti. Bizgələrinin hazır nasihat, tilgər ətib, dini bizgər ətib, üzlərini bütün bulğan qırıb qədətlərini rətib qaldırsak, inşallah, bizdən sində davam etir, inşallah. Yumurkanı aldan yuvağız. Yuvandan sonra yuvatıb, anı bir saatka salarız. Onları son bilən budur. Qamırımız məşhur həlgə kilə, məşhur uqlu bilən, bunu cəyəbiz. Məşidin bir pişmağında rayonun Ağ Qalfaq İnşması reisi Gülşat Şərəfüddinov sabilarını tıqmaş, simirlər şeytsək, ləkşək isi üçünə yürətsə, ikinci pişmağında qış tılı pişürü üçünə yürətələr. Bunda xəzir biz yasıbız, Qatar xalıq, Qəmnüşküsün, qış tılı, mənə şulay cəymə cəydik, yumurqadan. Min yasıydım, ləkşək isəydim, ərəndim Пельмени ясарга и ычпычмак. Мин ирендем ычпычмак ясарга, а тыкчмак тыкмачны инде билдем. Әниләр мәктәбен ырыштырырга күптәннән хыялланып йөри иде генә менә хыялыбыз шыңгашты. Балаларны менә шакырдык, әниләре килде, үзләрен укытучылары килде. Тыкмачларны әле малайлардагын кисеп-кисеп карыйлар шулай. Кайсы әйтә, мин сулагай, мин сул кубы кисәм дий.
Şöyle bizlerini biraz indi ürettik. Bu meşkte 2 yıllık balalar için Tatar dilini irene boyunca Yekşembe Mektabı da işli başlanan. Elifba'dan başladık. Bütken yıl hariflerini irendik balalar bilen. Bu yıl indi birinci sınıf Tatar dilini devam edip irene biz balalar bilen. Balalar dile girirler. Bir 20-25 bala atas sayın. Birinci tapkır meşkte kilüşü balalarına yine sedegine uğraşkan Tatar utarı. Hem ondağı Tatar yırtı bilen de tanıştırdılar. Koyşandır, mine şundu ileride onlarının evi babaları yaşayan bit. Kilesin ve cehennin de Allah teyze yazın. Bizden geldi tabir zor ediyoruz bar. İr balalar için matur ettirip meclis için de meclisler ülkelerine. Biz de elimanda hazır Allah teyze. Bize bizden şu mozi teritorisinde, Tatar utarı teritorisinde yasayız Allah teyze. Tavuklar, kuyanlar, yurdekler, kaçak makilibes şimdi maturgana alanın iç şimdi sarayları bulur. Üzerinde karşılığında üzerindeki bulur indi. Oh, buna herhalde bizim balalar kuyan nesteki yeni de bilmeler aralarına kürüp şatlanıp buna şunlar için iyi üzeri üst kulları bilen alanı yasatıp çistartıp gençler şılam için indi. Şunda yok eviler hem bebiler mektebi şehrinin 20. balalar bakşasında uzgan yıl işli başlanan idi. Bunda andi mektep işi yok. Tatar, Çuvaş hem Mardıva balalar için. Мы знакомим детей с родной культурой, с культурой народов Поволжья. И в традиции нашего детского сада проведение дней народной культуры. Bugün birdeki derslerine Okalpok Eşması kızları alıp bara. Onlar bağlarga terli oyunlar oynatıp, terbiyeçilerge Tatar milli giyimleri, onlarını tıgu, şigu sırları bilen de tanıştırdılar. Bugün çırattağı proyekt Sabantoy Beyremi kürsettik. Bir zor, bir küp masterclasslar kürsettik. Halık ağız icraatı boyunca oyunlar oynattık bağlarga. Bizden için inni himişu, bunda bağlarına tüge bağlarının etiyenleri, ebi bağlar da katlaştılar. Okalfaklılarının balalar ben işlevi boyunca kilesi yılgada baytakına şaralar paralgan. Elge olar kağızda bulsalar da ezirlik işlerinde bugün enük başlandı. Ulyanski'dan Remi Safin, Tatarlar. 2-Tirinburg'da yaşavşı Tatarlar arasında Liniza Siddikovana bilmegen kişi sirektir. Sınğı 20 yılda ul Tatarıstan hem Başkırıstan artistlerinin gastrollerini uyuşturuda yerdem ite. Anarşı 2-Tirinburg radyosunda Tatar tilinde tapşırılar alıp bardı. Liniza'nı Tatar şaralarını alıp barışı bularak da yakışı bileler. Tularak aldağı video yazmada. Liniza Siddikova Sverdlovskida tuğup ösken. Berganın atiyanisi Başkırıstan Respublikasından köşenip kelgenler. Alar ömrü boyu metallurgiya zavodunda hizmet etken. Gailede Liniza birden bir bala. Başka halık muhitinde ömür etse de Tatar tilinde kamil sileşe. Ğırf adetleri bizni unutmayın. Dersen ikende min 12 yaşıma kadar bir tatar sözü bilmedirim. Men jerler oşa öğrendim. Әйе, дәуәнием жырлый тұрған еді, әнием жырлый тұрған еді, бит аларны ишетіп, мен шулай жырларны үйреніп, шулай татар тіліне үйрендім. Одан соң Қазанға оқырға кеттім. Қазанда музыка училищесіне оқырға кірдім, мен вокал бөлігінде оқыдым. Шында аннары енді, енді екі бала болғашты, аннары енді мәдениет һәм сәнгат институтына оқырға кірдім. Режиссер бөлігінде анда оқып шықтым. Менә Қазан мені үйретті татарша сөйлешерге. Екатеринбург татарлары үшін Татарстан Республикасының Свердловск өлкәсіндегі дайми вәкілдігі деп орын болып санала. Бірде мүрәжәғәт еткен һәр кешегә җавап бирергә, ярдәм итәргә тырышалар. Линиза Сиддиқованы дайми вәкил Хайдар Гилфанов белән берлектә башкарылган эшләре бәйли. Алар Екатеринбург радиосында татар тапшыруларын чыгара, милли бәйрәм һәм чаралар уздыра. Ул һәр вакытта да безнең тирәдә дайми вәкиллек тирәсендә, минем тирәмдә булды. Gaylaları bilen biz oralaşık yaşayız hem yaşadık. Öz vaxtında hatta kitirge de jeyinler idi ondan Kazan'a. Ondan indi min tüge ulu iptaş olarak mışıkta uylap bir gelip meydanına oturup uylarsın. Sen Kazan'a varıp kim bulasın da, sen manda öz ornunda, öz doğan yerinde kim bulasın. Türlüsü iki türlüye bir. Men etem, bizni köbük nindigine talantlı olmasın, kişiler Tatarstan'da vay da köp Kazan'da. Bunda da andı kişiler gerek deyip, çıktır şılay tanışlanıp, indi hazır mına. Öz cahayın tapkan, neydir, Tatar için hizmet edip bir işi, hem Tatar canlı kışı deyip öyleyim. Bugün Liniza Siddikova, Екатеринбург şehirinde atına sayın ülkerli baratırgan Tatar konsertlarının iştiruşçısı bulup kına tügül, ətirli festival konkurslarının jüri ağzası, Tatar tuyu hem yubileylerin alıp baruşu bularak da bilgili. Yeşkına Liniza Hanım'ın anın yaratkan cahçısı, Xaniye Ferhiga aşatalar. Hayırlı geç, muhterem kardeşlerimiz. Добрый вечер, дорогие друзья.
Leniza xanım aytuunşa küzlerine nur sibilgen aktiv, sayıq mitirgan energiyeli kişiler üzlerindil yaxşı his ite. Ula qorasam, kumulumda 25-30 tiresi. Çünkü olda bir güzor işler işlisi var. İnsaf Abdullah, Elfiya Qabdushova, Tatarlar, Yekaterinburg. Dünyada Әниләр күнен билгеләп үтмәгән бер генә илдә юктыр мөгаен. Россияда ул ноябрьнең соңгы якшәмбесенә туры килә. Бу бәйрәмне Казахстанда яшәүче ватандашларыбыз да зур кулаш белән үткәрде. Оештыручылар Әниләр өчен нәрсә әзерләгәннәр, Әдилә Тәхбәтова белеп кайтты. Салкын кышларга кирип барганда без иң җылы һәм якты бәйрәмнәрнең берсен Әниләр көнен билгеләп үтәбез. Әниләр турында күпме җырлар, шигырьләр, хикәяләр, романнар иҗат ителгән. Менә бүген дә Астана шәһәрендә рус йорты оештырган зур концерт кысаларында иң яраткан әниләр өчен иң яхшы сүзләр яңгырады. Үз иҗатларын татар, башкорт, казакъ һәм чечен ингуш үзәкләренең сәнгать коллективлары бүләк иттеләр. Әниләр көне уңайынан сәхнәдән таң татар башкорт үзәгенең иң күренекле вәкилләрен котладылар. Алар арасында Дуслык халык ансамбле солисты Рәмилә Мусина һәм күп балалы ана Гүзәл Латыпова. Рәмилә Мусина үзе Чиләбе өлкәсендә туган, язмыш теләге белән ул Казахстанга күчкән, кияүгә чыгып 3 бала һәм 4 оныҡ тәрбияләп үстерә. Күп еллар сәүдә өлкәсендә эшләгән, хәзер иҗат белән актив шөгыльләнә. Татар ансамбльдә җырлый, халык кулланма иҗаты белән мавыга. Очень приятно было сегодня получить в честь Дня Матери такой шикарный букет. Хочу поздравить всех мам планеты с этим великим праздником. Мама – это самое дорогое в жизни ребенка. Ире Салават белән Гүзәл Латыпова 7 бала тәрбияләп үстерәләр. Узган елда гына без аларны 7-нче баласы туу белән котлаган идек, ә хәзер аңа бер яш 8 ай туып та җитте. Здравствуйте, Пусын! Бәхетле Гүзәл Латыпова үзе дә күп балалы гаиләдә туган. Шуңа күрә үз гаиләсен дә зур итәргә булган. 7-нче баласы туу өчен алтын алка медале белән бүләкләнгән. Две дочки и пятый сын. Мы очень рады, что у нас вот столько детей с супругом. Как говорится, дети это счастье. Счастье дома, семьи нашей. Әни, әнкәй, һәр бала өчен иң якын сүз шушыдыр. Нинди җылы, нинди йомшақ. Бүген Әниләр көне уңайынан балалар иң яраткан әниләре өчен открыткалар ясадылар. Үз теләкләрен татар башкорт мәктәбе укучылары да җиткерде. Үзегез карагыз әле. Әнием, мин сине яратам. Әнием, бәхетле бул. Бу көнне әниләр өчен җылы котлау сүзләре әле озак вакыт эчендә яңгырады. Әмма милләттәшебез Әсел Ергарина башкаруында әниләр турында җыр барыннан да бигрәк хис тойгылар уятты. Дөньядагы һәр әни бәхетле булсын. Әдилә Тәхбәтова, Татарлар, Астана шәһәре, Казахстан. Бүгенге шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең сорау тәкъдимләрегезне күздә тотып эшлибез. Сәяхәтләр кылабыз. Сез дә яңалыкларыгызны юллый аласыз. Адресыбыз экранда. Әле тагын күп ачылмаган төбәкләр, шәхесләр бар. Бергәләп үткәннәрне бардык, матур киләчәккә юл сызыйк. Көчле рухлы татар булып яшик. Сау булыгыз.